Selam iптәшләр! Без сезне ITB'ләр форумда сәламлыйбыз. Һәм сөйләмемдә нәкъ менә шушы IT үзенчәлекләрдән башлыйм әле. Биләрдә 2 квадрат километр мәйданчыкта Wi-Fi таратыла. Уйлап карасаң, бу авыл күләмендә бер кеше Wi-Fi өчен түли, бөтен авыл бушлай куллана. Биләр форум. Беләсегез килсә, безнең форум территориясендә гына 50дән артык ноутбук бар. Һәм кызыклы факт сезгә. Әгәр дә шушы ноутбукларның бөтенесен рәткә тезеп куйсаң, 50дән артык ноутбук килеп чыга. Форумда көненә якынча ярты терабайт интернет тотыла. Форум территориясендә 1 километрга якын интернет чыбыгы сузылган. Буларның барысында бакырга әйләндереп сатсаң, ул якынча күп була ул якынча. IT командасында 10нан артык югары квалификациялы кеше эшли. Бу радио, монда әзрәк ял итәләр. Сез әйтерсез, нәрсә, IT белгечләреннән бигрәк мактадың әле дип? Юк. Алардан башка җанлы сәләт үз эшен төгәл башкара алмас иде. Һәм инде бик зур рәхмәт. Гомумән IT юнәлешкә һәм җанлы сәләт без башлыйбыз. Рүзәл, сүз сиңа. Жанлы сәләтен дисәгез, ул әлбәттә булачак минем абыем Рүзәл Әхмәдиев һәм мин абыем. Әгәр дә син карап барасың икән, мин төгәл беләм, син карап барачаксың. Әлбәттә карап барам. Мин сиңа тапшырам. Рәхәтләндереп, әйбәт иттереп, үзебезчә алып барырга насыйп булсын. Амин, шулай булыр. Эстафетаны кабул итеп алдым инде. Менә синең сәламнәреңне кабул итеп ала идем. Инде хәзер мин сине изге җирдән, Биләр җиреннән сәламлыйм. Җанлы сәләттән сәламлыйм. Мин генә түгел, безнең командабыз, дуслар. Мин монда үзем генә түгел, әйдәгез алкышлап алабыз. Җанлы сәләт эфирын башлап та җибәрәбез. Инде без 5нче форумда, 5нче форум, нинди форум, нәрсәләр бар икәнен хәзер мин сезгә укып китәм. Моны бу бик мөһим, дуслар. 5нче форум сменасы ул мәгълүмати технологияларга багышлана. Белем бирү программасының профиль юнәлешләрендәге остаханәләр һәм форумның төп юнәлешләрен тирәнтен ача торган белем бирү мәйданчыкларын үз эченә ала. Мисал өчен, укучылар интерфейсларны проектлаштыру һәм аларның дизайнын булдыру, безнең өчен командалар төзү, нейрошелтәрләр, блокчейн, программистлар фикерләве, soft skills һәм self skills арасындагы айырманы белү, зумерларны укыту турында белемнәр туплый. Димәк, бу хәзерге заман өчен иң кирәк технологиялар дигән сүз. Инде менә дуслар, менә шундый безнең кирәкле заманча сменабыз старт алды һәм без моңа бик тә шатбыз, сез дә шаттыр дип ышанып калабыз. Инде безнең форумыбыз тагы да күңеллерәк, байрак, рәхәтрәк булсын өчен безнең дусларыбыз, партнерларыбыз бар. Һәм инде без аларга аерым рәхмәтләрне әйтергә тиешбездер дип саныйм. Һәм инде бу бездән аларга ниндидер менә шундый аларның эшләрен ничек булса да кайтарырга тырышу булып китәр. Димәк, дуслар, безнең дусларыбыз Алдынгылар хәрәкәте, Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәте ул. Шаян ТВ телеканалы, Шаян ТВ, кара булырсың шәп бала. Яшьләр академиясе дипломатиясе, Татар радиосы, Созвездие йолдызлык фестивале, Таттелеком операторы, Казан милли тикшеренү технологиялар университеты, Алгоритмика мәктәбе, Мәскәү политехник университеты, Сәләт Стор кибетләренә без бик зур рәхмәт әйтәбез һәм алкышлыйбыз, дуслар, алкышлыйбыз. Чын күңелдән сезгә рәхмәт. Безнең эшебезгә, гомумән, яңа яшь буынга битараф булмаганыгыз өчен.
Инде дуслар, безнең әйтеп киткәнемчә, безнең форумыбыз ул мәгълүмати технологияләргә багышланган. Бу аерым бер юнәлеш. Һәм әлеге форум саны белән дә, сәлкешләре белән дә уникаль һәм ул башка форумнардан аерылып тора. Кабатланмас форум дип әйтик. Менә әлеге форум турында сезгә без хәзер сөйләп тә китәбез. Дөресрәге без инде Гөлназ сөйләячәк. Менә безнең Җанлы сәләт студиясының иң акыллы кызы дип әйтик. Әйе, аңа сүз бирәбез. Гөлназ Рәхимит. Белмәсәң сөйлим рубрикасы. Biz sizin белән мәгълүмати технологияләр биләр форумда һәм аның ничек узганын белмәсәгез, үзем барсында сөйләрбез. Нинди дәрескә килдегез? Нәрсә белән сөйләшәләрендә? Нейросеть турында. Безгә сөйлиләр монда нейросеть турында. Сиңа нейросетлар белән кулланышымы? Главное, балалар Аба. булсын. Син кем булырга Меня телисең? бір елна Веб-проектер. поставили с этим. Димәк, сиңа Безнең кешелекне ул тагында яхшылата һәм безгә бик булыша. Мы рассказываем про современные технологии, про нейросети, про блокчейн и про всякие, вот как они используются, в чем крутые фишки, да, как можно это применить, где вообще как это работает и на что стоит обратить внимание, какие есть подводные камни, на самом деле, какие есть опасности, потому что это тоже присутствует. Һәм инде менә сәлкешләр, әйдәманнар да минне тыңлап утырабыз. Спикерлар нейросетлар турында, яңа технологиялар турында бик шәп итеп сөйли. Миңа бик ошый. Кара, менә бер зур телевизор бар, монда хәтта безнең форумда бар бугай. Бу нәрсәне аңлата, нәрсәне күрсәтә бу? Бу безнең Wi-Fi точкалар. Кайсы кая ничек тота, күпме тота, әйбәт тотамы, берсе начар тота башласа, ул кызыл белән яна башлачак. Без бүген скретчта, как мин аңладым, играны ясыйбыз үзебезнең. Аха. Һәм без хәзер аңлыйбыз нәрсәне эшләргә кирәк. Сезгә ошыймы бу дәресләр? Әйе, шуй. Киләчәктә үзегезне менә бу өлкәдә ниндидер профессионаллар итеп күрәсезме? Әйе, мин шуның өчен монда килдем. Менә шундый иде ул мәгълүмати технологияләр биләр форум. Ә без алга таба дәвам итәбез. Рәхмәт сиңа, Гөлназ. Рәхмәт сиңа. Әлеге менә мин менә монда бер бүлмәдә утырган килеш бөтен форум турында хәзер инде күзаллауларым бар. Һәм минем генә түгел, әлбәттә тамашачыларның да. Менә мин шундый шәхес. Мин үземнең эшемне яратам, аеруча менә сәләттә эшемне яратам. Ни өчен дигәндә, чөнки әлеге менә бу урын, минем вазифам, миңа бик сәләтле кешеләр белән аралашырга мөмкинлек бирә. Һәм бүген бездә бик үзенчәлекле кунак, ул да булса менә аланнар координаторы, сәләтле җәй җитәкчесе Аяз абый Хәнәфин булачак. Бездә сәләтле кунак рубрикасы. Мин дә сезгә алкышлыйм, Аяз абый, мин дә алкышлыйм. Сәлам, сәлам. Ни хәлләр бар? Аллаға шükür бар да яхшы. Үзегез ничек? Аллага шөкер, алдагыл. Аяз абый, мин инде сине нинди генә рольләрдә күрмәдем инде. Менә ничә ел эчендә сәләт юлың бик озын булды бугай. Мин шуңа күрә укыдым инде. Сәләтле җәй җитәкчесе Аяз абый Хәнәфин. Озын булды бугай синең юлың сәләттә. Әйе, озын һәм ул әле теге туктамады. Әйе, юк, һич. Алга таба да бара. 15нче елдан башланды һәм Аллаға шükür, матур гына. Ого, әйе, 8 ел икән инде. Там 2 елдан юбилей. Бәйрәм тәвәссәл. Ярый, Аяз абый, менә бу смена турында, форум турында безгә теге кыскача гына булса да, әлбәттә, аны һәрбер нишкәлекләрен сөйләп бетереп булмый. Кыскача булса да, безгә әлеге форум турында үзенчәлекләрен бәлки сөйләп китәле. 5нче форум. Әйе, 5нче форум, иң беренчедән бу иң зур форум.
Монда безнең 1000-нән артык бала, 1200-дән артык оргкомитет һәм әлбәттә инде юнәлеше аның шулай ук уникаль. Һәм шул ук вакытта бу сменда безнең нәкъ менә Татарстан Республикасыннан балалар җыелды, хәтта һәрбер районнан ниндидер булса бер бала килде. Ул шундый теге безнең өчен дә зур күрсәткеч, теләүчеләр күп, әмма барыбер теге иң нәре генә мондайларга. Һәм инде юнәлеше әлбәттә IT технологиялар һәм монда нәрсә турында әйтәсе килә, IT ул бик төрле һәм күбесе өчен бик авыр. Һәм без менә монда әлбәттә минем өчен дә бик авыр. Минем өчен дә. Һәм барыбер 7 көндә баладан ниндидер теге Стив Джобс ясый алмыйсың. Әмма шул ук вакытта без без менә шул смена эчендә балаларга менә IT юнәлеше нинди төрле, нинди юнәлешләре бар аның һәм гомумән киләчәктә IT юнәлеше буенча теге кайсы адымнар ясап, кайларга барып җитәргә була. Менә шуның теге нинди төрле булуын сөйлибез һәм Алла бирсә, кем белгән, бер 10 елдан яисә 20 елдан нәкъ менә бу биләргә спикер буларак инде Татарстаннан чыккан шул Билл Гейтс булыр. Бәлки тизрәк тә булыр әле, 10 елда көтәсе булмас, чөнки менә бу технологияларны карыйсың, анда күбрәк яшьләр, 17 яшьлек, 18 яшьлек, инде зур-зур ниндидер программистлар һәм башкалар. Хәзерге вакытта тенденция. Тенденциялар бик тиз бара. Менә безнең нәрсәдер алга бара, һәр вакыт технологиялар алга бара, ләкин нәрсәдер менә үз урынында калырга тиеш. Тарих мәсәлән үз урынында калырга тиеш. Менә ел сайын киләбез, таныш исемнәрне күрәбез, белгән ханнарны күрәбез. Теге нинди аланнар, нинди ханнар бездә бу юлы бар. Безнең гомумән барлык аланнарның да ханнары, исемнәре һәм инде килгән аланнарның, мәсәлән, бу сменда ул Сәләт Галәм, аның инде үз исеме бар. Гомумән әйткәндә, бу бүленеш ни өчен кирәк? Чөнки программа бик тыгыз, монда һәрбер баланың бер буш булган 1 секунды да юк дип әйтерлек. Һәм әлбәттә, бу программаны эффектив рәвештә үзеңә алыр өчен, туплар өчен, белемнәрен туплар өчен менә шундый бүленешләр бар. Ханнар 10 төрле гасырлардан һәрберсе ниндидер үзенең изюминкасы белән дип әйтим. Изюминкалы хан. Алар бергә җыелсалар, менә Гөбәдия килеп чыгарга мөмкин. Кубрат хан, Атилла, Кыдрак хан, Маде, Билге каган, бик күп. Булар бөтенсе безнең тамырларыбыз төркиләр белән бәйле булып чыга. Әлбәттә, һәрберсе ниндидер зур өлеш керткән. Кайберләрен бәлки атап та китә аламдыр. Мәсәлән, кайберләрен атадың инде син? Юк, теге тирәнрәк. Мәсәлән, Илкам хан, ул Бөек Булгарның соңгы җитәкчесе, соңгы ханы, һәм нәкъ менә ул 45 көн дәврендә монда хан Батый килгәч, Булгарны яулар өчен килгәч, аңа каршы торган һәм шуннан соң инде теге Бөек Булгарның тарихы туктап торган дип әйтә алам. Шуны да әйтергә кирәк дип саныйм. Менә әле 45 көн шәһәрне ала алмаган бик сирәк булган ул. Ягъни, әгәр Батый менә Батыйның гаскәре Субидей янда һәм башкаларның менә алар булган гаскәр гомумән бер 5 көн эчендә шәһәрне ала торган булганнар. 45 көн ул бик зак. Шуңа инде алар әле рус дәүләтләренә, князьлекләренә кергәнче алар бездә менә бик зак тоткарланганнар дип әйтик. Һәм бик зур югалтулар кичергәннәр. Әлбәттә, һәм менә Рүзәл абый иң башта әйттең, менә тамырлар турында. Һәм менә монда сәләткә килгәндә дә төрле тамырларга абынып егыласың. Ансы да бар. Турыны һәм күчерелмәмәгәне дә. Һәм менә монда барыбер менә киләләр бит, кайчандыр сәлкеш булып, хәзер гаиләләр белән киләләр. Һәм менә ханнар арасында, һәм ханнар арасында да шундый күренеш бар. Мәсәлән, Кубрат хан, ул безнең Кыдрак ханның һәм
Аспаровның әтисе. Шулай ук һәрбер сортыннан килгәннәр монда, һәрберсе дә булганнар. Бәлки менә шуннан сәләттә дә бардыр шундый тенденция. Ул гомумән безнең халыкка хас әйбер. Аяз абый, без бит инде без сәләтләр, без үзебез турында хәдә әйтәбез. Һәм әлбәттә уйнарга яратабыз, шаяннар шундый. Һәм уен вакытында балаларны уен рәвешендә өйрәтәбез дә бит. Моның бу инде һичшиксез. Шуңа без кичкенә генә уен әзерләдек. Хәзер безнең һәм сезнең таныш йөзләрне, дөресрәк күзләрне күрәчәксез. Инде сезгә әлеге күзләр буенча әлеге кешене танырга кирәк булачак. Дуслар, без уенны башлыйбыз. Әзер? Әлбәттә, әзер. Димәк, бу матур күзләр дип атала. Уеныбыз. Күрәм. Иң беренчесе бу бик таныш йөзләр, бик таныш күзләр. Еш кына күренә торган күзләр. Ул күзләрдән бик күп нәрсә аңлашылмый еш кына. Нәрсә аның күңелендә, башында икәне. Һәм шул вакытта безнең өчен бик мөһим кеше. Бу әлбәттә Тимур абый Сулейманов дип уйлыйм. Бу дөрес җавап. Алдынгылар хәрәкәте җитәкчесе һәм безне һәрвакыт алдыга этәргән кешеләрнең берсе. Тимур абый Сулейманов. Тимур Җәүдәт улы Сулейманов. Дәвам итәбез. Оба. Охты. Оха. Мин аңладым ахрысы. Мин колагы буенча таныдым. Бу абый бик җырларга ярата. Җырларга да, бирегә дә, сикерергә дә. Йылдан ел безгә җырлар яза. Бу Илгиз абый Шәйхразиев. Илгиз абый Шәйхразиев. Безнең яшь монда. Син бәхетеңне таптыңмы дип сорамакчы идем, белгермәдем мин монда икенче. Без бәхетне сәләт табабыз. Бу минем босс. Босс. Бу просто босс. Босс. Айгөл апа Габдрахманова. Кара, нинди яшь фотоларын тапкансыз. Ник ул әле менә кичә төшергән. Айгөл апа бердә үзгәрмәй. Син әле бик не буенча бик хәзер урап үттең куркынычлык нәрсәләрне. Границаларын, чикләрен. Да, логотиплар да иске әле артта не күр. Син шуннан гына. Айгөл апа һич тә үзгәрмәгән. Һаман шулай ук. Монда күзләр генә түгел. Монда күзләр, чәчәкләр. Монда авыр миңа. Миңа да авыр. Кем безнең чәчәкләрне ярата? Кем безнең чәчәкләрне ярата? Кызлар инде. Кызлардыр инде. Теге Әмма нинди кызлар? Белмәсә бер нәрсә булмый. Монда Айгөл апаны белдең. Иң мөһиме чәчәкләр яратучы. Мин кичә сторислар караган идем. Төрле картинкалар һәм мин дөрес җавабын белмим. Әйдә әйтеп карый. Гөлназа Пагатина булсын. Гөлназа Пагатина? Чәчәкләр ярата. Бу Турана. Мин башта уйлаган идем, хатын кыз дип уйладым инде мин аны. Турана бу төрле образларга керә ала, дөресен әйткәндә. Турана бу кыз булып туган булса бик матур булыр иде, дөресен әйткәндә. Турана бу сине. Менә бу яшьлек фотосы инде. Монысы һичшиксез яшьлек фотосы. Бу Турана буның дусты. Хәзерге вакытта аның исемен бик сирәк кеше белә. Әмма аның никнеймын күп кеше белә. Малси Music Ислам абый дип. Ислам абый. Ул әле монда КВН уйнап Гуфи командасында фотографиясы. Мин ул вакытта КВН нәрсә икән дә белмәйм. Безнең беттеме ни? Безнең бетте. Афәрин Аяз абый, рәхмәт сиңа бик зур. Дөресен әйткәндә, менә без сез айдаманнар, гомумән җитәкчеләр, баш җитәкләр һәм менә директорлар, координаторлар, сез монда үзегездә ханнар. Һәм шулай йөрегез, һәм шулай сезгә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Әйдәгез Аяз абыйга тамыр тапыр алкышлап алабыз. Аяз абый кергәч, гомумән Аяз иде шулай Аяз булып калсын инде. Аяз абый ярак китмә инде син яме бездә. Чөнки бездә безнең өчен
гомумән сезнең өчен һәм безнең тамашачылар өчен иҗади бер чыгыш бар. Дуслар, әйдәгез, без Ясмина Шаһидуллинаны каршы алабыз, алкышлыйбыз һәм әйдәгез, игътибар белән Ясмина рәхим ит. Johnny can only sing one note and I know can say one this. Pull Johnny one note, sing out with gusto and just overlorded the place. Pull Johnny one note, yelled willy-nilly until he was blue in the face. For holding one note, what he said, gonna kill the press. To kill the drum, he was in the class by himself by God. Poor Johnny one note, God and Aida, indeed a great chance to be brave. He took his one note out like the north wind broke from with the maid circus rave. While Verdi turned round in his grave, gonna kill the flute. Oh, the big trombone, everyone was mute. Johnny stood alone. Cats and dogs stopped yapping, lions in pursuit. Are we jealous of Johnny's big trail? Thunderclap stopped clapping, traffic says it's more. They tell it's Niagara stood still. He stopped the train, whistle boat, whistle steam, whistle cop, whistle all, whistle ball. Skill, sing Johnny one note, sing out with gusto and just open well all the groove. So sing Johnny one note loud, sing Johnny one note, sing Johnny one note loud. Aferin. Aferin Yasmina, aferin син. Aferin. Aferin Yasmina, aferin сиңа. Бик зур рәхмәт. Әле синең белән саубуллашабыз, тагын күрешербез дип ышанып калабыз. Көтәбез инде дөресрәге синең тагын бер җырлаганыңны. Менә бит нинди сәләтле кызларыбыз бар безнең, нинди генә телләрдә җырламыйлар алар. Исең акылын китәрлек, шок катырлык. Иң мөһиме туган телендә беләләр әле. Менә монсы аеруча игътибарга һәм хөрмәткә лаек. Дуслар, безнең форумыбыз 5нче көн бара. Һәм бу 5 көн эчендә яңалыклар җитәрлек җыелды. Һәм әйдәгез без яңалыклар белән дә танышыйк әле. Илдә һәм ниләр бар икән түгел, ә бездә, биләрдә дә яңалыклар күп. Биләрдә ниләр бар икән? Инде яңалыкларга килгәндә, менә шундый яңалык килеп иреште бит әле. Кичә Башкортстаннан килгән Сәләт Галәм аланы үзләренең биюләрен тәкъдим итте. Демәк, Башкортстаннан безнең килгән Сәләт Галәм аланы бар. Без аларга бик тә шатбыз. Һәм менә алар үзләренең биюләрен безгә тәкъдим иттеләр. Шул хәтле якын, шул хәтле җылы булды һәм шул хәтле алар кабул иттеләр безнең IT белән кызыксынучы балалар. Менә бит биюне дә әйбәт бийләр икән. Гаҗәп, шынлап һәм шулай ук хөрмәткә лаек, афәрин аларга. Икенче безнең шундый бик бийек хәбәребез Камал театрын сагынучылар өчен, гомумән, чөнки безнең хәзерге вакытта Галиәскәр Камал Дәүләт академия театры ул әлегә каникулларда әзрәк ял итә. Алар шулай җәйкене ял итәләр, яңа сезонга әзерлиләр, премьералар әзерлиләр. Без менә хәзер аларга рәхмәтле ни өчен? Кичә Мәңгелек буран спектаклен безнең сәлкешләребез, әйдаманнарыбыз видео рәвешендә карадылар. Менә безнең фотография, видеосы Мәңгелек бураннан Илгиз Зәйниев куйган спектакльне, Чингиз Айтматовның повесте буенча куелган спектакль, менә шулай иттереп безнең сәлкешләргә дә барып җитте.
үтте. Шәхсән мин әлеге спектакльне бик тә яратам, ул шулай ук мәңгелек темалар турында. Һәм инде дуслар, менә өченче бик тә безнең форумыбызга якын хәбәребез һәм әлеге форумның дусты турында, төп дусты турында дип әйтер идем мин һич тә курыкмыйча. Менә әле бүген безгә Яшьләр эшләре министры Ринат Абый Садыков кирип чыкты, безнең хәлләребезне билде, танышты, безнең форумыбыз белән нинди кызык якларын, нәрсә җитмәгәннәрне сорады, аңа барысы да ошады. Мин бу вакытта кызганыч үзем әле килмәгән идем, ләкин безнең өлгер кызыбыз, асыл кызыбыз, татар кызы, аның белән сөйләшергә өлгерде һәм хәзер аны карап алабыз. Ә бездә хәзер кирде чыкты рубрикасы һәм бүген бездә кунакта Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министры Ринат Абый Садыков. Сәлам. Сәлам. Беренче сорау сезгә шундыйрак, сезнең үзегезнең лагерьләрдә ял иткәнегез булдымы бәләкәй вакытта, ярата идегезме? Әлбәттә, ял иткәнем бар. 5нче класста костер лагерына барып, шунда ял иткән идем. Димәк, сез үзегез лагерьләрдә ял итүнең бүтән рәхәтен, бүтән кызыгын беләсезме? Әлбәттә, лагерьдә һаман сайын монда да мотор иттереп төрле чаралар уздыралар иде. Һәм инде тәмле иттереп ашаталар иде. Иң мөһиме, чөнки монда аланда ял иткән вакытта һәрвакыт тук булу ул бик мөһим әйберләрнең берсе. Сез ничек уйлыйсыз? Сәләт хәзерге вакытта Татарстан Республикасы өчен, яшьләр сәясәте өчен нинди урын алып тора? Әлбәттә, иң зур урын ала, чөнки сәләттә татар телен бөтен балалар өйрәнәләр, беләләр. Әлбәттә, сәләттә үз мөхит монда бар. Ул һаман сайын үсә, һәр елны күп балалар аның эшенә, эштәлегенә керәләр. Ә сез сәләтле яшьләргә нинди теләкләр теләр идегез? Һаман сайын үсәргә, һаман сайын укырга, тик тормаска, төрле чараларда, конкурсларда катнашырга. Һәм барса бик шәп булачак. Рәхмәт яусын сезгә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт Ринат абый, рәхмәт бик зур. Сезнең монда килгәнегез өчен безгә бу бик зур дәрәҗә. Шундый дусларыбыз белән без дә горурланабыз. Инде дуслар, эфирбезне дәвам итеп, шуны да әйтик. Безнең бит аеруча минем иң яраткан рубрикаларның берсе бар. Менә инде хәзер Фаил гадәттәгечә чыга, сәл кешеләр белән, әйдаманнар белән сөйләшә. Дөресрәге сораштыргалаштыргалый алардан. Әйдәгез, Фаилгә сүз бирик әле. Алло. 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 Сораштыргалаштыргалау? Менә хәзер була. Башлыйбыз. Киләле кил. Киләле. Мине бартан. Пока. Исәнмесез, кайда киттегез болай матур иттереп бизәнеп? Исәнмесез, без Кыргызстайга махсус кунак белән очрашуга барабыз. Минем белән очрашу. Юк, без Дарья Мельникова дигән актриса белән очрашуга барабыз. Сәләт это атмосфера? Сәләт это жизнь. Жизнь. Да. Ул да сәл кеш булганмы әллә? Минем уйлавымча, ул да кичкенә булганда лагерьларга йөргән, тик сәләткә барып җитмәгән. Гафу итегез, бу урында ниндидер ханның урыны бар яймы? Алырга ярамыймы? Юк, белмим. Ниндидер хан үзенең гаскәре белән килә бугаймы, даima күп урын алып калганнар. Сез былтырмы? Или быелмы? Юк. Кайчан? Минем әйтәсе килә Кыдрак хан аланы
иң шәп алан. Сен шүрәлдәнгән кәшеме? Шулай дишкән. Әйе шул. Менә шушындай кызыклы сораштыргалаштыргалау булды. Ошаган булса, яхшы комментарийлар язып калдырыгыз әле. Һәм инде сүзне монда битми. Һәм сүзне тапшырасы килә студияга Рүзәл Рәхимов. Достар, давам итәбез, бездә сәләтле кунак рубрикасы. Күргәнегезчә, бездә бүген кунакта актриса, театр актрисасы һәм кино актрисасы Дарья Мельникова. Дарья, сәлам! Привет, привет, как дела, как настроение? Привет, все супер, вообще классно. Я слышал твое интервью, Какое? которое ты отвечала детям на вопросы. Я таких глаз у детей давно уже таких горящих не видел. Как ты их зажгла? Не знаю, мне кажется, наоборот, им было трудновато воспринимать информацию через микрофон, и слишком было желание как бы спросить что-то и спросить, да, и сфоткаться вообще-то они ждали, и что-то еще. Поэтому, мне кажется, они, знаете, они говорили, сами себя перебивали, следующего там перебивали, то есть у них какая-то такая была... Суматоха. Суматоха, да, но все равно, мне кажется, что-то, может быть, хоть что-то, но залетело в какие-нибудь маленькие... Зарядила актерским вот этим вот духом? Слушай, я никого бы не хотела заряжать актерским духом, не дай бог вообще совершенно. Я скорее просто за то, чтобы пообщаться и обмениваться опытом. Угу. И какой опыт ты взяла для себя? Взяла ли я какой-то опыт? У детей есть же всегда чему учиться у детей? Слушай, вот так за то быстро короткое невозможно время научиться, нет, у детей ничему. Ну как, инициативе, наверное, я научилась. Они там очень инициативные ребята. Они залезали на стул, прыгали на стуле и кричали и что-то. Поэтому... Я поняла, что если ты очень хочешь, чтобы тебя увидели, то надо применить все способы. Все классно. Ну, у нас активные дети. Да, Даш, я тут посмотрел твою биографию и узнал, какого ты года рождения. Но во время интервью ты настолько с детской подачи это делала, вот ты как вообще, да, вот ты специально такую подачу делаешь, но казалось, она не специально, она у тебя такая, как будто вот твоя она подача. Так какого же я года рождения? Давайте не будем раскрывать все секреты. Вообще нет никакой тайны. Ну, родилась я в прошлом столетии, и что? Как и многие. Да, вообще нет никаких проблем с этим. Мне 31 год. Нет, но я на самом деле вообще не вижу никаких проблем в том, чтобы называть свой истинный возраст, потому что, ну, так или иначе, он же есть, правильно? Вот. Я считаю, что мои года – мое богатство. Мои года. Да. Поэтому я не скрываю свой возраст. По поводу подачи, я не знаю, на самом деле, наверное, в этом есть какое-то актерское ремесло, когда тебя хотят услышать, то ты стараешься сделать это активно и громко. Все, это мой максимум. Громче, выше и веселее. Завещал нам Константин Станиславский, на нас не упадет палатка, я слышу скрип. Нет, все хорошо. Нет, все хорошо. Мы в самом... Да. Она тоже хочет вопрос какой-то свой задать. Ага, да. Смотри, у тебя, ты сказала то, что актерское ремесло, это же ремесло, но судя по учебе, ты сначала пришла в ремесло, а потом уже начала учиться. Да. Почему решила именно? Я ничего не решила, так решила судьба за меня сначала. Вот так сложились обстоятельства, за что я, конечно, бесконечно благодарна Богу, там, Вселенной, кому угодно, в общем, ну, всему, что так сложилось. Вот, а учиться я пошла именно для того, чтобы понять, а чем же я занималась-то все эти 4-5 лет. Мне хотелось понять, что за профессия такая вообще, пойти вглубь профессии, понимаешь? Профессия, которую так неплохо у тебя получалась, да? Ну, она, наверное, неплохо получалась, но все-таки арсенал моих возможностей был довольно ограниченный, поэтому я пошла учиться, чтобы понять, а как вообще в этой профессии существовать, ну, гораздо, если ты профессионал, что такое профессионал вообще в актерской среде, вот.
Но я потом поняла, что это бесконечный процесс, что невозможно за 4 года ничего понять про эту профессию. Потом ты идешь в театр, только там, ты там лет 10 отслужив, ты такой, ну, наверное, я что-то понял. Приходишь на съемочную площадку к одному режиссеру, он говорит, забудь все, что ты учила, будет по-другому. Поэтому этот процесс обучения актерскому мастерству действительно большой, бесконечный, но какие-то, конечно же, азы, какие-то основы и даже и какие-то там колки, на которые я опираюсь, конечно, у меня есть, и, конечно, я ими пользуюсь бесстыдно, но, тем не менее, все равно есть всегда чему учиться и развиваться. Круто, круто то, что вот среди наших зрителей, скорее всего, 100% люди такие, которые постоянно чему-то учатся и как-то развиваются. А когда обучалась или так далее, много приходилось читать, именно читать? Да, ну слушай, конечно, да, кстати, конечно, самое большое количество литературы я прочитала именно в институте. Благодаря институту вообще хоть что-то знаю в принципе. Я рассказывала ребятам, что у меня 8 классов образования, так вышло. Но, тем не менее, в институте я добрала какие-то там пропущенные знания. Но сейчас я, в принципе, всегда по-прежнему пытаюсь закрыть пробелы в образовании своем. Конечно, я не учу математику, я не хожу на курсы, но нет, я слушаю курсы по истории, стараюсь читать книжки, и, конечно, в более осознанном возрасте гораздо просто интереснее учиться, гораздо интереснее, чем в 17 лет. В 17 лет хочется гулять, а в 31 хочется учиться. Чтобы передать это? Нет, просто интересно, реально. Я засыпаю под радио, там, какой-нибудь «Культура», «Арзамас», под лекции всякие разные, хожу в музей, читаю книжки, в общем, я совершенно точно задрот, скорее, чем тусовщик, поэтому... Интроверт такой? Интроверт? Нет, я не интроверт. Ситуативный интроверт, нет? Ситуативный интроверт — это хорошее определение, мне нравится, да. Достаточно ситуативный интроверт, господи. Хорошо. Смотри, я не зря про книжки и писателей спрашивал. Так. Мы для себя подготовили одну игру. Мы зашифровали, точнее, нейросеть зашифровала известных писателей всем нам. Мне, кстати, букетик это подарили вот ваш какой-то, я не знаю, Писатель? кто это. Нет, участник или вожатый. Вожатый, Ага. он собрал букетик, подарил, мне ужасно приятно. Как будто бы я сейчас буду его бросать. Счастье в мелочах. Да, очень красиво, мне очень нравится, очень приятно. Давайте поаплодируем этому. Спасибо. Это я к тому, что вот видите, как приятно, вот такая мелочь, собранная в полях, а так радостно. В Белярских полях, святых Очень землях. симпатично. Респект и уважуха этому Айдаману. Пойду. У нас много таких. Вернемся в нашу игру. Давай попробуем. Для меня это тоже в новинку. Я тоже не видел пока этих писателей. Но, походу, я в любом случае читал меньше, чем ты. Не факт. Возможно, чуть-чуть другую литературу, да? Давай, кто будет первый отгадывать? Или... Давай, скинь. Давай, раз. Что ты говоришь, какие вы слова говоришь? Давай, Барики. Давай, Суефа, ты да. свои говори, давай. Барики, эш. Я подставно играю. Ладно. Суефа. Ладно, Все, окей. Третий раз давай. Суефа. Блин, ничего. 1-1, давай, все, как раз решающий. Давай, все, давай, решай. решающий. Давай. И- Суефа. Все. Ты первый. Давай, я первый. Окей, попробуем. Попробуем. Внимание. В смысле, это легко? Да. Типа, Толстой? Да. Лев Николаевич? Это правильно? Все, окей. Давай. Следующий. Александр Сергеевич Пушкин? Александр Сергеевич. Как бы они выглядели в современном мире? Это Пушкин. Это Пушкин. Это слишком легко, ребят. Пушкин наше все. Так, дальше. Мы... Тоже легко. Только волосы изменили цвет. Прикинь, вот я бы встретил этого человека. Да, Гоголь. Николай Васильевич. А вот это уже сложнее. А вот это уже наш. А ваш? Это наш, да. А, серьезно? Вот это легко, вот это легко. Блин, а я-то и не знаю, да? Ты на самолете прилетала Нет, сюда? на поезде. На поезде? Так бы аэропорт назывался, да, имени? Имени... У нас вот
если в русской литературе Пушкин наше все, Да. а в татарской литературе мы говорим Тукай наше все. О, Это Габдулла поэт? Тукай, это да, поэт и сказочник, и очень много произведений, что он написал. Ну, А как- на русский язык переведен? Да, конечно. Много, да? Да, очень много чего. Так что, буду знать. да, прям такой культурный пласт для тебя, для изучения в дальнейшем, если в пути. Давайте поаплодируем нашей Дарье. Да. В следующий раз мы подготовим что-нибудь потяжелее. Да, как-то надо, мне кажется, будет следующий уровень. Сделаем. Все, спасибо. Ну и традиционно у нас, когда приходят такие гости, хочется услышать какие-то пожелания, потому что нас смотрят дети, нас смотрят родители. И давай вот в эту камеру. Так, я сегодня какие-то просто раздаю, я чувствую себя этим Тони Робинсом. Как там его зовут? Тони Да-да-да, Робинс? Тони Робинсон. Вот, поэтому что я могу сказать, как мотивационный оратор? Мы можем какую-нибудь мотивационную такую фон тебе включить. Давай, Ду-ду-ду. включай. Ребят, включите. Ду-ду-ду. На самом деле, я вот ребятам уже говорила и продолжу свое направление речи в том, чтобы оставаться самим собой и не бояться никаких своих проявлений, будь они не самые, может быть, классные, яркие и какими бы вы хотели их видеть, но это тоже вы, вот, поэтому не бояться себя никакого, оставаться самим собой, это самое классное, что может вообще подарить себе каждый человек. Вот. Ну, Тони Робинсон то же самое говорит, просто прыгает при этом. Да, прыгает при этом. Все, ладно, спасибо большое. Ты очень такой энергетически хороший человек. Да, спасибо большое. Рахмат Синга Бигзур. Да, спасибо. Друзья, Дарья Мельникова сегодня у нас с нами. Инде дуслар, минем бәхетле йөземне күрәсездер, юкка гына түгел, шундый шәхесләр белән аралашудан ул, һәм сезне күрүдән. Сезне күрүдән дигәннән ни өчен сезне күрәм? Әйе, мин сезне күрәм. Ләкин сезнең комментарийларыгызда. Әйдәгез комментарийларны укыйк әле. Нәрсәләр яздыгыз микән безгә? Ни өчен җанлы сәләт? Чөнки менә без комментарийлар калдыра алабыз, һәм без аларны менә берничә минут элек калдырган комментарийларны сезгә укый алабыз. Менә эфирыбызның башында ук Назим әфәнде язган булган нинди кунаклар бүген килер микән дип көткән үзе тагын шунда. Нинди кунаклар икәннәрен инде күрдегез, һәммәсе дә кызыклы кунак булды. Рафис әфәнде язган сәлам дуслар дип инде Кирилл Крупин язган как я люблю ваши прямые эфиры дигән. Безнең белән бул һәр вакытта да Кирилл. Һәр вакытта да рәхмәт сиңа моның өчен. Шулай ук Зөһрә язган безгә сәламнар җибәргән, Зөһрә сиңа да сәлам. Әгәр безне карыйсың икән әле бу вакытка хәтле карыйсыңдыр дип ышанып калабыз, сиңа сәлам. Рафаэль язган, Рүзәл абый шундый матур башлыкны кайдан алдың? Мин дөресен әйткәндә хәтерләмим хәзер кайдан алганымны, ләкин Сәләт Сторда да мондый башлык әле бар. Борчылма, Сәләт Стор сиңа бу сорауда ярдәм итәчәк. Гүзәл апа Усманова, безнең яраткан Гүзәл апабыз язган Аяз абый топ дигән һәм йөрәк куйган. Аяз абый чыннан да минем иң яраткан әйдаманнарның берсе. Иде ул вакытта, хәзер инде менә нинди зур вазифалар һәм эшләр башкара. Тек тагын комментарийлар. Әлеге шәхеснең комментарийларын уку миңа аеруча рәхәтлек бирә. Бу инде безнең Әдип Әлмирдән комментарийлар, сүзләр һәм һәр вакыттагыча ул безнең белән безнең янәшәдә, без аны һәр вакыт тоябыз. Сәлам Рүзәл, сәлам җанлы сәләт командасы дип безгә сәламнар җибәргән булган, утлар куйган. Сәлам Биләр, сәлам Сәләт дип безне сәламләгән. Җәүдәт абый, рәхмәт сезгә. Сезнең эшегез яши һәм яшәячәк. Биләргә без кайтабыз һәм кайтуыбызны дәвам итәбез. Һәм инде Ләйсән дә Хакимова безгә сәламнарын җибәргән. Гомумән шундый, беләсезме, сәләтле җаннар алар күп.
алар дөньяның төрле почмакларында, һәм ләкин алар кайчандыр аларның күңелләрендә, йөрәкләрендә сәләт кабызган ялкын һаман яна икән, алар һаман монда омтылалар. Алар җәй көнендә беләләр, менә хәзер алар кайтасылары килә, йөрәкләре тарта. Ләкин ниндидер мөмкинлекләр булмаска мөмкин. Шул очракта менә безнең җанлы сәләтебез, сәләтнең атмосферасын, рухын ниндидер рәвештә, видео рәвешләрендә булса да сезгә тапшыра ала. Һәм бу, минемчә, менә монда команданың зур эше, шул командага безнең Сөләйман шагыйрь, әдип Әлмиребез һәм Җәүдәт абыебыз сәлам җибәрде дә. Инде дуслар, менә комментарийлар арасында тагын бер комментарий бар иде. Ул инде менә хәзер Ясминәгә кагыла. Ясминә бик матур җырлады, тагын җырласын әле диләр. Һәм тагын ишетәселәр килә. Инде дуслар, Ясминә хәзер сезгә испан телендә җыр җырлаячак. Ясминә, рәхим ит, студияны сиңа тапшырабыз. Quiero olvidar el aroma de tu cuerpo. Quiero olvidar el sabor de tus labios. Quiero tener por una vez una vida feliz. Por eso me voy. Gracias por todo lo que me diste. Gracias, gracias por amarme. Pero no tengo ilusión que tú eres mi razón. Por eso me voy. Dime qué es lo que tienes que yo no puedo olvidarte. Ay, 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 mira, mírame, mi niña. Mira que mi alma sangra. Quiero olvidar el aroma de tu cuerpo. Quiero olvidar el sabor de tus labios. Quiero tener por una vez una vida feliz. Por eso me voy. Dime qué es lo que tienes que yo no puedo olvidarte. Ay, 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 mira, mírame, mi niña. Mira que mi alma sangra. Афәрин! Ясминә!
Ясмина, әфәрин сиңа, Ясмина, әфәрин, рәхмәт сиңа. Менә бит IT технологиялар дисәк тә, нинди генә юнәлеш булса да, сәләтлеләр бу эшкә сәләт ягыннан, иҗат ягыннан карыйлар. Инде дуслар, безнең җанлы эфирыбыз шуның белән ахырына якынлашса да, без сезнең белән саубулашмыйбыз. Һәм саубулашасыбыз да килми. Без әле иртәгә дә күрешербез, Алла теләсә. Әлегә без бүгенге хатирәләрне мәңгеләштерү өчен сезгә менә шундый кичкенә генә бүләк әзерләдек. Фотоларда әлбәттә. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар, әлегә сау булыгыз.